Быел 7-нче тапкыр узучы турнирның төп оештыручысы Ульян шәһәр башлыгы орынбасары Зөя Аръягы район башлыгы Наил Юмакулов үзе дә хоккей белән балачактан ук шөгыльләнә башлый. Шуңа күрә дә төбәкләр арасында турнир уздыру аның күптәнге хыялы була. Первый раз, когда на коньки стал, это в военном городке, значит, на ледовой площадке. Вот, переодевались на снегу, салканы, элементарные коньки, балалар, потом со взрослыми, с офицерами играли. И в Хару продолжаю играть в хоккей в правительстве Ульяновской области. Батырлар чоры дип аталган әлеге турнирда махсус спорт белән шөгыльләнүчеләр түгел, үзләренең төп эшләреннән соң буш вакытта хоккей уйнарга яратучылар катнаша. Шуңа күрә аларга боз залларын арендага алу, киемнәр булдыру, командировкаларга йөрү дә барысында үзләренә кайгыртырга туры килә. Финансирует, отчасти это мои какие-то средства, да, отчасти, большую часть, наверное, у нас помогает завод «Элеконт». Также у нас есть в республике меценаты. Моннан 10 ел элек Мордовиядә дә татар егетләре бергә җыелып Белозерье авылында хоккей командасы оештыралар. Шул вакыт эчендә алар Идел буендагы байтак төбәкләрдә җиңү яуларга өлгергән. Аларның да барлык чыгымнарын татар эшмәкәрләре күтәрә. Хоккейный команданы без ярдәм итәбез, форма тектерәбез, спортивный инвентарь алабыз инде. Шулай клуб татарских бизнесменов ледовые дворецларда аренда итәдер. Площадкаларны, поездкаларны. Шулай һәр вакытта инде без ярдәм итәбез. Ульяновск өлкәсенең җыелма командасын исә өлкә хөкүмәте һәм шәһәр мэриясе чиновниклары тәшкил итә. Ульяновск национальный город. Здесь и Чувашия, и Мордовия, и Татарстан представляют сегодня турнир благотворительный. Команда сегодня участвует. У нас есть уникальная возможность поздравить детей с СВО, детей с детских домов, подарить им подарки. Сер түгел, мондый чараларны иганәчләр ярдәменнән башка уздырып булмый. Бүгенге хәйрия турниры да алар тарашлыгы белән тормышка аша. Хоккейчыларга призлар, ятимнәргә, ярдәмгә мохтаҗ гаиләләргә булышу да алар эше. Проводим различные мероприятия с ним, чтобы они не чувствовали себя одинокими, эти семьи. И вот такие благотворительные акции, в которых мы уже не первый раз участвуем, как пример сегодня, являемся партнерами. Помогать наша святая обязанность. Мы этим делом занимаемся, потому что, как есть у десантников, никто кроме нас, без нашей помощи очень трудно. 2 көн дәвам иткән турнирда җиңүче кубогына күршеләребез Мордовия Республикасыннан килгән җыелма команда лаек булды. Ульяновскидан Рамис Сафин, Ахмед Медарисов, Яңа Гасыр каналы.